Татарстанның 70 меңнән артык ата-ана электрон белем системасына кушылды. Яңартылган системага күчү инде берничә көн элек башланды. Ягъни бу майданчыкта мәктәп укучыларының иешләре һәм билгеләре языла. Яңартылган система күбрәк мөмкинлекләр бирә, әмма беренче көннән үк әти-әниләрдә бик күп сораулар туды. Бу мәсьәлә буенча гомум республика ата-аналар җыелышы узды. Теманың барлык нечкәлекләре турында алдагы язмада. 70 меңнән артык катнашучы, 100 меңнән артык фикер. Онлайн ата-аналар җыелышы барлык битараф булмаган татарстанлыларны җыйды. Җавапларга караганда сораулар күбрәк шул. Ата-аналар социаль челтәрләрдә баланы теркәү авыр, кушымта ябыла яки техник ярдәм җавап бирми дип зарланалар. Мәгариф министрлыгында яңалыкны кертү җиңел эш түгел дип аңлаттылар. Монда иң мөһиме дәүләт хезмәтенә керү һәм гаилә бүлегендә балаларны теркәү. Ата-аналарның сорауларына җавап бирү өчен кайнар линия эшләтеп җибәрделәр. Поверьте, технологическая база платформы – это очень важный вопрос, который... Платформаның технологик базасы хәзер бик мөһим сорау. Бу безгә киләсе 10 елларда белем бирү процессын уңайлы корал белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Әйе, хәзер кайбер күрсәтмәләрне һәм кайбер алгоритмларның дөрес үтәргә кирәк. 3 көн эчендә яңартылган системада 100 мең кеше теркәлгән. Шулай да ата-аналардан теркәлү вакытында киткән хаталар турында хәбәрләр кайнар линиягә килеп кенә тора. Еш кына бу сораулар техник ярдәм белән бәйле. Хәер, Илсур Хадиуллин сүзләренчә, яңартылган платформа тирәсендәге шау-шу инде кимүгә бара. Я призываю уважаемых наших родителей. Мин хөрмәтле ата-аналарны, хөрмәтле укытучыларыбызны, мәктәп җитәкчеләрен тынычрак булырга чакырам. Сыйныф җитәкчеләре мәсьәләләрнең асылын аңларга тиеш. Әйе, бу шундый күчеш чоры. Зинһар, тыныч булыйк. Шулай да теркәлү белән авырлыклар калган очракта системага 22 гыйнвардан соң тыныч кына теркәлеп булачак. Инде бу вакытка республиканың мәгариф учрежденияларында даими расписание барлыкка киләчәк һәм барлык мәсьәләләр дә хәл ителер дип көтелә. Әгәр дә кемнеңдер теркәлү мөмкинлеге булмаса, мәктәпләрдә һәр укучыга парольләр биреләчәк. Ойзлә Батырханова, Ралина Абрамова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.